Швейцарияның Женева шәһәрендә БДТ кишлек хукук кеңеше йыгыны чакырылыш арасында Хытай эшләре буенча халыкара парламент иттифагының 60 нәфер парламент әгъзасы БДТ-гә берләшмә мәктубы юллап, уйгыр кыргынчылыгына һәм инсаниятгә каршы җинаятьләрне тәшкирүш комитеты курышка чакырды. Мәзкур иттифагның турбетидә 21 июньдә эълан кылынган бу вакытки хәбәрдә әйтелишчә, 18 дәүләттәге парламент әгъзалары БДТ кишлек хукук кеңешенең рәисе Наҗат Шәмимханга юллаган бу мәктубка имза куйган. Улар арасында Америка сиясәтчеләреннән Боб Менендес, Германия парламентының әгъзасы, Европа парламенты Хытай бүлегенең рәисе Рейнхард Ботикофер, Англия парламентының әгъзасы Дункан Симс, Япониянең сабык мөдафиә министры Гер Накатани, Германия яшьләр партиясеннән булган парламент әгъзасы Маргарет Бауз кадарлык кишләр бар икән. Хәбәрдә әйтелишчә, нәүәттә бер кысым Европа парламентлары аркамы-аркадан Хытай хөкүмәтенең уйгырларга йөргизеп аткан ирқи кыргынчылыгын итараф кылып аткан әһвалда эълан кылынган бу мәктуб Хытай хөкүмәтенең бу мәсьәләдәге җавапкарлыгын сөрештер кылышта зур әһмиәткә ийге икән. Birleşme mektupta Duncan Smith efendi, nöbette BDT kişilik hukuk kenişi encür yaprakları arkalı hakim mutlak hakimiyetinin cinayetlerine yoşurmakta. Biz bunu kabul kılanmayız. Çünkü Uygurlar hazır kırgınçılığa uçuravatıdır, diyen. Ma'lum bo'lishicha mazkur birlashma maktubi yana Fransiya, Germaniya, Italiya, Yaponiya, Angliya qatorliq 8 davlatning tashqi ishlar ministrlariga yo'llangan bo'lib, ularni bu chaqiriqqa ovoz qo'shishga da'vat qilingan. Xitoy hukumatı g'arb dunyosidagi har soha zotlarining Uyg'ur qirg'inchiligi haqidagi tanqidlarini izchil rad qilayotgan bo'lib, buning bir ishbodisi mustaqil tashrish guruhlarining Uyg'ur diyoridagi mustaqil tashrish faoliyatlariga chek qo'yishda ishbodilib kelmoqda. Reuters агентлыгының 22 июньдәге хәбәргә караганда, Австралия, Англия, Франция, Германия, Япония катарлык 40нчы дәүләт берләшмә баянат эълан кылып, Хытай хөкүмәтенә БДТ кишлек хукук алый кеңешенең уйгыр диярдәге мустакыл ва чаклымсыз тикшерүшегә юл куйышка чакырды. Хәбәрдә әйтелишчә, берләшмә баянатта ишенчелек мәгълүматлар аллакачан 1 миллиондан артык кешенең канунсыз кулга эленеп, эркинлектән мәхрүм булганлыгын күрсәтмәктә. Без Хытай хөкүмәтенә бу вакытки тикшерүшкә һеч кандай чәкләмә куймаслыкка дәвәт кылабыз диелде. Хытай хөкүмәте буныңга тездән инкас кайтырып, үзләренең сиясәт гараз аралашкан тикшерүшне рәт кылдыганлыгын, бу хил тикшерүшнең җәзмән хәмкәрлек асасында булышы лазымлыгын белдергән. Мәгълүм булышчә, БДТ кишлек хукук алый кеңешенең рәисе Мишель Баҗидетнең уйгыр диярдәге мустакыл тикшерүш фаалияте изчил җидиятлек мәсьәләләргә дөч килеп атканлыгы өчен мәзкур баянат эълан кылынган икән.